Үз эшеңне башлап җибәргәндә нәрсәгә игътибар итәргә, сәүдәң гөрләп барсын өчен нинди хәйләләр бар? Бу сорауларга бүген эшмәкәрләр форумында җавап табарга була иде. Мондый чаралар ел ахырына кадәр илнең 300-гә якын шәһәрендә үтәргә тиеш. Казандагысында 9000 кеше катнаша. Аларны Татарстан президенты Рөстәм Миңнеханов та сәламләде. Мәскәүдән килгән белгечләрдән безнекеләр нәрсәгә өйрәнә? Рәмзилә Гафиятуллина да дәрес тыңлаучылар белән аралашты. 9000 эшмәкәр бер залда. Арада эшен әле генә башлап җибәрүчеләр дә, инде керемен миллионлап санаучылар да бар. Алар бүген үз тәҗрибәсе белән сәхнәдән уртаклаша. Тыңлаучылар арасында Фәнис Хәсәнов та бар. Аның үз продюсерлык үзәге төрле чаралар уздыра. 90 елларда артистлар сәхнәгә чыгар өчен аларга продюсер кирәк булса, без менә хәзер спикерлар белән эшлибез, как продюсерский центр. Элистаны яуладым, Ростовны алдым, чиратта Казан дип шаярда Алдар Болдырев. Башкала халкының күңеленә кабамлыклар белән сугмак салмакчы. Ил буенча инде 9 туклану ноктасы ачкан. Форумга да яңа элемтәләр урнаштырыр өчен килгән. Стойка такая, это волшебная стойка. Тылсымлы урын булды әле бу. Киләләр, танышалар, инде шактый элемтә урнаштырдым. Инвестицияләр кертергә әзер булган кешеләрен дә таптым. Эльвира Гыйрфановна эшмәкәрлектә беренче генә адымнары. 23 яшьлек студент кыз чит телләр өйрәтеп акча таба. Дәресләргә даими йөрүче укучылары да бар. Иң зур хыялым ул чит телләр мәктәбен оештыру. Сәмәсез, хөрмәтле эшмәкәрләр. Тәҗрибә туплау өчен форум менә дигән майдан. Видео элемтә аша чарада Чаллы һәм Әлмәт шәһәрләрендә катнашты. Аларның һәммәсен президент һәм Мәскәү кунагы сәламли. Можно начать с режима самозанятого. Үз мәшгульлектә кешегезне сынаганнан соң шәхси эшмәкәр булып теркәләргә, җәмгыятеңне оештырырга мөмкин. Илкүләм проект сезгә зур мөмкинлекләр бирә. Бүгенге форум безгә бик кирәк иде. Без елдан-ел киңәябез, көчәябез. Уңышлар сезгә безнең тарафтан нинди ярдәм кирәк барсындашлар без. Казан мондый җыенны кабул итүче 6-нчы шәһәр. Ел ахырына кадәр форум илнең 30 каласында узарга тиеш. Рәмзилә Гафиятуллина, Марат Зайдуллин, Яңа Гасыр каналы.